Bik gadeliye, aldına gına korap yürürüye, tullu gövdeliye, olay bizden şekilli kiskine kisi tügüliye. Anın көргенләрін сөйләп тормыйм инде, ул күргәнне күрде инде ул. Менә анын нигезе шушында үз турына төшеп, землянка салган. Шактый озын буйлы, бик тә ипле, итәгатьле, җылы җанлы матур кеше иде менә минем. Сынмас рухлы шундай менә искиткеч галәмәт кеше булган. Моңа кадәр минем биредә булганым юк иде. Балташ районы Арбор авылының үзем өчен изге җиреннән дулкынлану шул ук вакытта горурлык хисе тоеп атлыйм мин. Чөнки биредә күп еллар элек минем карт бабам авыл халкының зур ихтирамын казанган Мотыйгулла хәзрәт яшәгән. 2002 елда Арборда салынган мәчет тә аның исемен йөртә. Бабам үлеменә инде күп еллар узса да, авыл халкы әле дә Мотыйгулла хәзрәт исемен зур хөрмәт белән искә ала. Әмнә сез минем Мотыйгулла бабайны да беләсез, әйме? Беләм. Нинди иде ул? Ул шундый күңелле менә көлемсерәп кенә йөри торган, бит алмалары шундый менә сөйкемле кеше ул. Ул сине җибәрми сөйләшә, сораша. Менә мин 2 тапкыр инде мәктәпкә төшкәндә туктатып нитте ул. Ничә аласың? Атмиткаларны әйбәтме? Тырышып укы, яхшы укы. Мингәрнең имамы булып торды ул бик күп еллар. Соңыннан мәчетне кистеләр, Совет заманы içinde. Мотыйгулланың аның күргәннәрен сөйләп тормыйм инде, ул күргәнне күрде инде ул. Аны бит нигә сөргөнгә җибәреп, 4 ел анда йөреп кайтып, йорт җирләрен җимереп бетереп. Менә ул сөргендә булганда аның гаиләсе ничек торган? Сез авыл халкы булышкан аңар бик менә бу Гарипҗан Садыйк өчен язган нинде хатыр китабында да язылган ул авыл халкы бик каты булышкан авыл семьяга. Авыл халкы үзе дә бай булмаса да теге ярдәм иткәннәр. Менә аны сөргөнгә җибәргән дисез, әйме? Авыл халкы шулай да менә Мотыйгулла хәзрәткә карата мөнәсәбәте нинди булган аның? Бик яхшы булган мөнәсәбәт авыл халыкның. Совет законы бит бөтенләй алар бит признав итмәгән инде. Бер нәрсәндә. Менә мәчетне дә искистермәскә күпме тырышып караган халык. Менә мин үзем кискәндә, шунда шахит Майталап ягына чыгып утырып, мәчетнең манарасы төшкәнен карап тордык. Мәктәптән алып мендиләр инде безне, укыган җирдә. 4нче класста укыйлар идем. Шунда карап тордык. Килеп төште ягым 2 катлы яхшы, шундый яхшы бүрәнәдән соң мәчет ул. Халык йыладымы? Нинди бөтен халык кычкырып җылады шунда. Менә Аллага шөкер, нихәт хәзрәт әниләрне күрсәтә авырлыкларны. Менә авыл халкы онытмады, шушы мәчет салынып беткәч, бик күп ниләр булды, кандидатлар күрсәтелде. Мотыйгулла мулла хәзрәтнең иң беренче нин алды. Шуңар бөтен авыл халкы не күрсәтте. Мотыйгулла муллага бирәбез дип. Ул данлыклы инде, ул андый мулла юк инде ул безнең якын тирәдә. Димәк, бер тавыштан кабул итә. Бер тавыштан менә шул исемне шушы мәчеткә бирелде аның исеме. Mulla
абзыйга гил бардым. Мулла абзыйның үлгәнен иң беренче мәртәбә килеп Назия миңа әйтте. Бардым, тотып карадым, кулларын теге тамырлары типмәгәннәрен, җирләрен карадым, тикшердем. Үлгән инде дидем. Сез табиб идегезме? Табиб Юк булыш? түгел. Күрше булгач йөрүшәдер, ул миңа киләдер игел. Ул да балаларны күп истерә, мин дә күп истерәм, аныкы да күп, минеке дә күп. Сез менә күрше буларак Мотыйгулла хәзрәтне хәтерлисезме? Һаман сайын бардым, хәтерлим. Нинди кеше иде ул? Сөйләгез әле. Ул бик әйбәт кеше, бер дә эшкерсез кеше. Ул 27 ел укыган мулла абзый, муллалыкка. Бик гадел, алдына гына карап йөрер, тулы гәүдәле, алай безне шикелле кичкенә кеше түгел. Бер кат кием булгандыр инде, шул чикмә шикелле нәрсә кияр, алдына гына карап йөрер. Рафиза апа, менә Мотыйгулла хәзрәтне сөргөнгә җибәргәч, аның гаиләсе ничек тора, кайда тора? 6 баласы белән бер куылган кешенең җилабзарына керткәннәр. Шул җилабзарда балалар белән абыстай торган, 5 ел торган була инде. 50 ат җүге, аның малын төяп чипия алып киткәннәр. Аның йорты электрлар урнаштыралар ич. Әнә шундый нәрсә булып торды. Картур булып торды. Шунда мин анда кирип торганым бар яңгыр яуганда. Шунда бер хатын, югары башта бер хатын әйбер пешергән дә абыстайга керткән. Анда комсомоллар сиратлап дежурный торганнар. Моны әйткәннәр, моны әйткәченнән наказать иткәннәр абыстайны. Бер кеше дә кермәс булган, үзе дә кешегә керергә ярамаган. Шуннан Силәк янта белән әни ди, марыйлар бик булышты, бик карады ди. Силәк янта белән аш пешереп тап кайтты ди, чәй кайнатып тап кайтты ди, малай сөйли инде Мөхәммәте. Шулай итеп бик карадылар, муша ягып та керттеләр ди. Ул оннан кайткачынан да өйдә юк. 50 ат җүге әйберен тап киткәннәр, торыр җире юк. Зимләнке казыганда зимләнкедә торган. Шуннан Назиядан сорадым, балан кайда туды, кая куйдыгыз, нишләттегез анда җир астында дип. Аның диде сәксе дә бар, өстәле дә бар, урындыклары да бар диде. Түшәмгә диде астык диде, шунда диде бишеккә салдык диде. Мөхәммәт анда туган, зимләнкедә туган ул Мөхәммәте. Минем белә 1 елга 28 елга. Ул зимләнкедән соң менә мондагы фирма янына йорт салды. Onun yartısı ağaç iyi, yartısı balçığı iyi. Kirbiç indi taş. Üstü ağaç. Şundan babaylar aytkenler Mulla abziga bu yurtun bir geybet bulgan diyenler. Tegisi zimden kişindi. Neydi? Onu şakırırga da, okurga şakırırga da kile turgan iyi özü. Korkup kına indi komünistlerden. Biz кая якка барабыз? Bu yakka. Аның беренче йорты кая булган? Сөргөнгә җибәргәнче. Урамда булган менә монда. Кайда? Менә күрсәтәм әйе. Аларның ул иске йортларында кеше торамы хәзер? Юк. Менә бу капканы ачып карыйк әле, булса моннан гына төшәбез. Әйдә, моннан китәбез. Әйдәгез. Менә аның нигезе шушында үз турына төшеп зимләнке салган. Менә аның нигезе. Менә bu dur pişmekliydi. Hazır tura mında tollar da üsken. İlk tollar ezgine iyi, bulay urmanlar da yok iyi. Enandan suağa. Рафиза апа, biz hazır koya kildik. Biz mulla planına kildik. Менә onun planı şuşu. İş algan. Yet salgan. Ana anda taşlar var mı? Ana күрәсең şunda bulgandır inanın iyi. Nigez taşlar içinde ol. Mulla abzıyla. Менә şunda bu mulla abzı planı. Мәйті мыннан, менә bu plandan мәйті çıktı. Гариф абый, siz bit Менің бабай Мотыйгулла хәзрәт белән күршедә генә яшәгәнсез. Ярышы торган күршедә. Шуңа күрә миңа көн сайын диярлек аның белән очрашырга туры килде. Сез аны нинди кеше итеп хәтерлисез?
Шактый uzun буйлы, бик тә ипле, итәгатьле. Менә урамда барганда да һәр бер кеше белән туктап, күрешә, аның сәламын кабул итә, сүздә югалар, сәламле бит инде хәзрәтне. Алар белән сөйләшеп тора, хәлем белә, һәм башка ул менә гаҗәеп шундый җылы җанлы матур кеше иде менә минем хәтирәм шушындай. Аны бик каты азапладылар, менә кичә әйткәнемчә, менә мин кичкенәдән ничектер шул газапларны күп күргәнгәме, менә шушы аңар карата гаделсезлекне бик авыр кичерә идем. Шуңа күрә менә аңарга игътибарлы булганмындыр инде. Аңа якын, аны рәнҗетүләрен күтәрә алмый идем инде һич. Җырлый торган идем әниләргә кайтып менә. Сезгә ул чакта ничә яшь иде? 10 яшьтән дә югары түгел. Не күңелдә ниндидер шуны рәнҗетү әкренләп олыгая төшкәч, менә шушы ул чордагы властька да нәфрәт ниндидер бер тискәре караш уятты инде. Кабул итә алмадым аны. Ул үзе менә үзе кичергәннәре турында сөйләгәне бар идеме? Юк, бер нинди дә кичерешләр турында сөйләгән юк. Аларны сөйләмәгәндер инде, чөнки алар бик сак булырга кирәк. Балага ничек сөйли ала инде уларны. Сез менә хәзрәтнең кайсы балалары белән аралаша идегезме? Мөхәммәд абый белән бик якын дусы юкбыз. Аның белән бу минем бабам була инде. Белән. Балык тотып, су буенда аның белән менә шул балыкны кайтарып кыздырып, бергә бәрәңге белән ашаган вакытларымны хәтерлим әле. Тик тә үзәккә үтә торган дип сөйли инде менә шул ничек алып киткәннәрен, кичкәннәрен. Менә әлегә әйттегез мәчетне, безнең авыл мәчетен. Менә ул мәчетне кистергән вакытны менә мин күз алдымда һаман да әле. Сез дә күрдегез, Мин дә күрдем, бөтен авыл халкы шунда инде. Арбурлыклар да, усатныкылар да килгән инде, җылашалар, кычкырышалар инде. Ул теге манара килеп төшкәч, инде җиргә ул итеп җибәрә ул халыкның. Аннары мин җылап кайтып киттем инде. Арифҗан абый, әйтегез әле, менә Мотыйгулла хәзрәтне шул хәтлек яратып искә ала авыл халкы әле дә, әйме? Хәзрәтләр, муллалар һәр авылда да булган. Һәрбер муллага да караш шундый булганмы? Әллә менә бу Мотыйгулла хәзрәтне генә халык аеруча яратканмы? Мулланың үзен түгел сүзен дә. Мулла бит инде нинди генә мулла булса да, ул игелеккә чакырган өйрәткән. Аның өстенлеге шул кешеләргә мөгамәләсендә. Мотыйгулла хәзрәт хәтта менә безгә никах укыганнан соң да икебездән дә баштан сыйпады. Менә шушыны искә төшергәндә минем баш эчемнән ниндидер бер җылы җил исеп киткән шикелле тоела башлады. Димәк, сезнең никахыгызны да Мотыйгулла хәзрәт укыган. 66 елда җәй көне августта ул безнең никахыбызны укыды. 67 елда вафат булды инде җәендә. Мотыйгулла хәзрәтнең сезгә биргән киңәшләре бар идеме, хәтерлисезме менә? Әйбәт ука. Гомереңне бер үк әрәм итмә. Күп белергә тырыш. Яхшы белән начарны аерырга өйрән. Яхшы белән начарны аерырга өйрәнсәң, тормышта югалмассың дип әйтә. Ул бик матур, шундый йомшак тавыш белән инде. Матур итеп күзгә карап әйтә. Һәм чыкканда инде шул баштан сыйпап ала торган иде. Хәзрәт кайтканнан соң подвал ясап шул яши башлаган урыннары подваллар инде. Минем анда да булганым бар. Ул подвалларында яхшы хәтерлим. Ничек итеп басыштан аска төшәсең. Аның менә җир асты өлеше сап-сары такта белән төрелгән. Рәт куелган китаплар инде аның. Һәм шулар арасында бик матур яфраклы, кайберсе чәчәкле гөлләр була иде. Шуның кадәр чиста, шуның кадәр матур инде менә, әйме?
Арифжан абый, сез бит инде менә гомумән Балтач районы тарихында өйрәнүче кеше, Арбур авылы тарихында өйрәнгәнсез. Ни өчен нәкъ менә Мотыйгулла хәзрәт турында язарга булдыгыз сез? Мен аны үземнең бурычым дип санадым. Мен үземнең тормышымда аның бик күп йогынтысын тоям. Менә кеше итеп мине үстерүдә аның менә шушы нәсихәтләре бик зур роль уйнады. Беләм ишен үзем. Шуңа күрә мин аны язарга тиеш дип уйлыйм. Сез менә бу мәчетнең мәзине. Сез әти-әниләрегезнең, бәлки әби бабайларыгызның сөйләвеннән хәтерлисезме? Берәр истәлекләрегез бармы Мотыйгулла хәзрәттән бәйле? Әлбәттә бар. Мин үзем Мотыйгулла хәзрәтне булай үзем хәтерләм. Менә әти-әниләренең, әби бабаларының сөйләве буенча инде гел әйтә торганнар, сөйли торганнар бик зур хөрмәт белән шундый менә алар әйтәләр. Мотыйгулла хәзрәт дип мулла абзый дип әйтәләр. Мулла абзый шулай дип әйтәдер, мулла абзый шулай дип эшлидер, бик укымышлы кеше дип аны китапларда бик күп булган инде. Менә гел яхшы сүз белән искә алалар инде аны. Ул инде бик авыр чорда имам булырга туры килде аңар. Хөкүмәт тарафыннан да ул вакытны дин әһелләре бик каты кыерсытылды инде. Менә аңа да бик таяктан авыр башы эләкте, аны сөргеннәргә сөреп менә шул алып китеп инде гел халык арасында шундый сүз йөргән, мулла абзыйны тагынап киткәннәр икән дип, менә теге кайтаралармы икән дип шулай борчылып халык шулай сөйләшеп йөргән инде. Алай да ул бер вакытта да ан рухы сынмаган. Ул менә һәр вакытта да кайтканнан соң үзенең менә шул яшел чапанын киеп, матур читеген киеп, авыл буенча мин исән әле дип менә шулай дип үтеп киткән булган инде аны менә шуны. Бик зак еллар буе аны турында хатирәләре булды халыкта, менә бик зак аны сөйләделәр. Бик хөрмәтле кеше булган әйткәнемчә инде шулай авылда. Әлдә искә алабыз инде, менә зиратка барсак та, каберләрне әйләнеп үтеп шулай искә алабыз инде. Onu tataran kişi bulmam bitinde o. Olga bit ol tege dimitse de bitiremiz deyip tırsalar da bitiramayanlar garip kasetler var biter. İzin kuşak gerek, nikah gerek, ne gerek, ilen hastayın o biter transaktı koyun. Kimge Мотыйгулла hazret o kızı bizge deyip nikahlarını, ilerini süyülerini bastayını almasayın. Ona dinlemem bitinde, köp cebirlisi de cengilmem bitinde. Bir tırışkan var üzerine işlegen. Cebirleyen koraptırmagan, panikler verilmegen. Sonra hürmet edin, o hürmet kişiler hürmet, o kişiler adı bütün bilgen hürmet edin yalarını. Менә Мотыйгулла хәзрәт сөргеннән кайткач мәчетләр бит инде ябыла, манаралары киселә. Ул яңадан мәчет ачыламы ул менә кайтканнан соң? Мәчеттә булмады инде. Зиратларда укылалар иде. Менә гаеп намазында мин үзем дә йөргәнем булды. Мәчетне, әмин зиратны урын чистартып куялар иде. Шунда гаеп намазы укыйлар иде. Без балаларны Мотыйгулла муллабый шунда килергә рөхсәт бирәләр иде. Теге аңлап үссеннәр дип. Без итек саклыйбыз инде дөресен әйткәндә. Тиенне акча бирәләр. Син шуп кайтып китәләр инде. Тәхсиздер ул нигә? Нәрсә соң ул итек саклау? Аларның киемен саклыйбыз. Аякларны салып намаз укый. Ниләр салып? Буташмасын өчен саклыйсызмы? Буташмасын өчен. Менә кем миңа бергән икән, шул килеп ала үзеннән дигән. Шуның өчен булган инде бу. İskembiye yok, bir narsa Mesela yok. Açık havada değil mi? Açık havada ruhsat yok bit. Koşup bit, boğurlap. Ne kadar kapsak söyleyişin de babalarda koyar, bize koyar idi babalar. İyi. Orta, iskenden ide. İde koşup okuganlar. İyi koşup okuganlar. Сыммас рухлы шундай менә искиткеч галәмәт кеше булган. Анда әлдә менә безнең буын кешеләр инде яшьләр хәзер белә торганнар, яшьләр дә мәчеткә йөргәндә менә олы буын кешеләр бик яхшы сүз белән искә алалар. Менә шушыны искә төшергәндә минем баш очымнан ниндидер бер җылы җил исеп киткән шикелле тоела башлады. Күңелле менә күзем чыгып кына йөри торган иде. Бит алмалары шундый менә сикемдек кеше ул. Шул яшел чапанын киеп, матур читеген киеп, авыл буенча мин исән әле дип менә шулай дип үтеп киткән булган инде аны менә шуны. Ulan bik matur, şunday yumşak tavuş bilen indi. Matur etip yüzüge karalıydı.
Ауыр туфрагы жеңіл болсын, рухы шат болсын, сыйынып жатсын, орыннары жәннәттә болсын аңғар.